Негедір сенің дәртің сөніп бара кебек соңғы арада. Қызығы бітті менің үшін. Ялгышмасам, сенің жырчы білімің жоқ. Шул баянға болған мөхәббәтне сольфеджио үтерде. Халық сені бик шундый кәттә, текә итеп кабул итте. Элекке Зөлфәт белән чагыштырганда бүгенгесе күпкә куркаграк. Ә үзеңнең гафу итмәгән чакларың булдымы? Бу очракта ул кабахәт кеше, алдаган кеше. Шул вакытта мин сайладым радионы. Зиннуров. Я радио, я телевидение. Ул 5 ел бит инде. Мин анда 5 ел башваткычта ул бит туйдыра бар. Но гел бит инде 5 ел дәвамында бер тапшыруга 1000 ярым була алмый бит инде ул. Сен иштәсең ул? Ниндидер морҗа кергән бугай. Иге. Ничек эндәшәсең инде хатыныңа, хатын демичә. Ничек язасың инде аны? Шаркылдап, көләсе килә. Дип утырасың инде. Зөлфәт, хәерле көн. Сәлам. Нигәдер синең дәртең сөнеп бара кебек соңгы арада. Халыкка синең шансон, җырларың җитеп бетми кебек. Улугаябыз. Менә үзеңә дә шулай тоелмыймы? Улугаябыз. Җыр өлкәсендә хәзер андый менә җырлар яздырам, концертларда катнашам, концертлар куям дигән әйбер юк. Кызыгы бетте минем өчен. Мин менә һәр вакыт шулай. Нәрсәдер кызык икән, мин аңа тотынам, эшлим. Бүгенге көндә миңа әлеге өлкә алай ук кызык түгел. Мин күңел өчен ниндидер җырлар килеп керсә миңа, ниндидер сүзләр тәкъдим итсәләр, шигырьләр тәкъдим итсәләр, әгәр дә ул миңа ошый икән, һәм аңа көй яздырып, аранжировка эшләтеп, үзем өчен, интернетка чыгарыр өчен алай эшлим. Ләкин менә аны эшләп, тегендә алып барып биреп, әйләндереп радиода, телевидениегә әйләндерергә биреп, алай итеп эшләгәнем юк. Менә бу кызык ул элекке вакытта димәк булган бит инде. Җырлар чыккан кызык иде. Ничек ул шулай бетте? Кинәт. Һәр нәрсәнең үз вакыты бит инде. Ул менә мәсәлән сиңа бүгенге көндә интервью алу, әңгәмә кору кызык. Һәм күпмедер вакыттан ул сиңа кызыгы бетәргә дә мөмкин. Монда да нәкъ шулай ук. Хәзер башка тормышның башка кыйммәтләре. Элегрәк ул ниндидер менә шу сәхнә белән бәйле булсаймы? Хәзер инде күбрәк гаилә дип әйтимме, тәрбия, балалар, менә алар өстенлек алды. Һәм ул дөрес дип саныйм мин. Мин үкенмим, теге әйтмим, менә ялкауландым мин, эшләмим ул өлкәдә дип. Юк. Әгәр дә теләк булса, эшләргә мөмкин. Ләкин бит күңелем кушкан эшләргә кирәк. Бүгенге көндә миңа башка әйберләр кызыграк. Ләкин башка әйберләр бүгенге көндә кызык булса да, быел август айында ялгышмасам, яшәүләре әйбәт әле дигән яңа җырың чыкты. Монда нәрсә теге элеккеге кызыксыну уяндымы, яисә инде бу халык сорауына бер шундый җавап? Ул җыр 2 ел яттым инде. Һаман эшләргә вакыт җитмәде. Инде ул җырны җәй башында ук чыгарырмын дигән идем, ул чыгарга тиеш җәй башында. Менә шул кызыксыну дәрәҗәсе андый ук югары булмаганга күрәсең, ул җыр август айларында, июль ахырларында гына чыкты ул, дөнья күрде, аны радиога бирдек, һәм интернет киңлекләрендә бармы юкмы белмим, минем аның белән дә хәтта шөгыльләнгәнем. Минем YouTube'та үземнең канал бар, ләкин мин аның белән шөгыльләнгәнем юк. Анда гәрчә бит инде кертеп куйырга кирәк үзеңнең клипларыңны, үзеңнең җырларыңны бит. Ләкин әле барыбер быел зур эш эшләнде. Сентябрь аенда мин 2 дөнья күргән 2 альбомны, ул беренчесе ясын чыктым сиңа мәхәббәт, анда 12 җыр, һәм икенче альбом кайтып киләм әткәй яныңа дигән җырларны барлык музыкаль мәйданнарга керттек без. Ягъни бүгенге көндә интернет челтәрендә теләсә кайсы музыкаль мәйданда аны табырга мөмкин. Монда инде шул Яндекс, ВКонтакте, тагын әллә күпме алар мин хәтта белмим аларны. Менә шулар. Миңа ят булган сүзләр. Ләкин менә яшәүләре әйбәт әле җыры, ул син үзең дә бу турыда яздың. Элек мин фәлсәфирәк темаларга җырласам, бу җыр җиңелчә. Ул нәкъ менә җәйге вариант, җәй көне яңгырый торган җыр булырга тиеш иде ул. Җәй ахырында чыкса да. Бәлки киләсе елга әле алдырып китәр, бәлки җәй башыннан интернет киңлекләрендә популярлык алып китер. Менә ул көз көне тыңлый торган җыр түгел. Һәрбер җырның бит барыбер үзенең фасылы була аның. Ниндидер көз турында җырны җәй көне куймыйлар радиодан. Кышкы буран дулый дип җәй көне яңгырамый андый җырлар бит. Монда да инде ул җәйге бер көн турында җыр, кеше бара,
мин барам мәсәлән, һәм мин нәрсә күрәм, һәм ул нинди рәхәтлек китерә, нинди матурлык итеп күрәм мин ул күренешләрне, шуларны тасвирлап җырланган җыр. Ләкин бу җыр шул ук халкым минем, ясын чыктым сиңа мәхәббәт кебек үк халык тарафыннан теге дөрләп кабул ителде дип әйтә алмыйм мин. Юк, бу җиңелчә җыр, бу фәлсәфи җыр түгел. Гәрчә мин үзем күбрәк фәлсәфи җырлар яратсам да. Буларга өстәп менә шул ук халкым минем, ясын чыктым сиңа мәхәббәт, алар бит инде элегрәк иҗат ителгән җырлар, алар шуңа күрә истә калгандыр да. Аннан соң да бар, мәсәлән, шундый җырлар, Ага гомер дигән җыр, бит шулай ук фәлсәфи җыр безнең. Шит җирләрдә сиңа ни калган дигән җыр. Шуларга өстәп җырны кертергә кирәк. Илсәр Ихсановның шигыренә иҗат иттек без. Җыр әллә ничек кенә үтә гомер дигән. Менә ул шулай ук фәлсәфи. Алар бар. Ләкин аларны бит халык таныр өчен радиода әйләндерергә кирәк, телевидениедә әйләндерергә Бу кирәк. җыр әйләнде бит татар радиосында. Бәйе бер тапкыр әйләнде ул. Бер тапкыр яңа җыр сәхифәсендә көн дәвамында әйләнде. Аннан соң бәлки берәр тапкыр көненә булгандыр, күпмедер вакыт аралыгында. Ләкин мин ул җырны ротация дип әйтәбез бит бүгенге көндә. Ротация ул махсус акча түләп синең җырларыңны әйләндерү. Һәр сәгатьнең 10 минутында ул анда әйләнде инде. Ләкин менә бу күрсәтмимесең, халыкның нәкъ та шул теге трибун җырлар дип атала бит инде, теге шансон җырлар. Халыкның нәкъ та менә шушындай җырларга булган ихтыяҗын күрсәтми икән бу. Халык бит көтә фәлсәфи җыр, шансон җырлары, һәм монда җиңелчә бер вайб дип әйтәбез инде андый җырларны. Андый җырлар бит ул өйләнмим җыры мәсәлән, ул бик популяр иде заманында. Ана әлдә өйләнмәгән җырлар машиналарында җырлатып йөргәннәрен ишетергә туры килә. Интернет челтәрләрендә дә үзләре куеп алалар. Без авыл егетләре шулай бит, ләкин без авыл егетләре андый юк җиңел җыр. Шупа-шупс. Мәсәлән, балалар яратты ул җырны. Без аны кызык өчен генә яздырган идек. Айдар Минхаҗев иҗат иткәч, шушы шигырьне Айдар Тимербаев белән без аны эшләп чыктык. Айдар Тимербаев көен язды. Без инде аны, ярар, мондый җырда булсын инде дип кенә эшләгән идек. Ул шупа-шупс дигәч, теге кешеләр исләренә төшерә. Бары бит әле шундый Зиннур дигән җырчы дип. Ялгышмасам, синең җырчы белемең юк, махсус. Юк. Бу ничек теге... Бу мәктәптә укыганда минем баянга йөргән бер елым бар. Сольфеджио бар. Шуннан бераз гына ноталарны танырга өйрәндем. Шул вакытта әле мин баянда уйнап, бабайны, авыл көен уйнап, бабайның күзләрен яшьләндергән идем. Ләкин менә кирип китә алмадым мин шуңа. Шул баянга булган мәхәббәтне сольфеджио үтерде. Дип саныйм мин. Ул бик авыр. Бүгенге көндә минем кыз да өйрәнә, ул бүгенге көндә курайда һәм флейтада уйнарга өйрәнә. Шулай ук сольфеджио керә. Мин әйтәм, кызым, ул үзе дә әйтә, авыр, яратмыйм сольфеджионы дип. Мин дә әйтәм, яратмадым, кызым. Ләкин хәзер үкенәм. Менә хәзер рәхәтләнеп баянда мин уйнар идем, син курайда уйнар идең, ләкин мин уйный белмим. Тырыш, күп калмады дип, аны инде һәр вакыт куәтләп торам инде. Димәк, җырлауны синең хобби дип әйтеп була. Әйе. Менә шушы шансон җырларны башкарган вакытта халык сине бик шундый кәттә, текә итеп кабул итте. Хәзер чагыштырсак, яшь Зөлфәт һәм бүгенге Зөлфәт нәрсәләр үзгәрде? Кәттә, текә итеп кабул итте дигәнне әле мин беренче ишетәм. Телевидение һәм шул ук вакытта клиплардан менә шундый образ туган килеп чыга. Мондый максат булмаса да, ләкин халык менә шушы матур картинканы күрә дә, упаковканы, ул бит аның ниләренә бирешеп тормый, нюансларына. Күрә картинка, ул текә булып күренә һәм шулай итеп кабул итә. Димәк, Зөлфәт Зиннуров бер кайчанда текә булмаган. Мин алай дип әйтеп, юк, мин текә. Әнә кем соң ул текә? Нинди ул текә? Бәлки без ике төрле нәрсәдер күздә тотабыздыр. Текәлек. Текәлектә әйтеме ничек әле, менә шундый сүзләр бар. Зөлфәт Зиннуров студент чагында бик күп кызларны елаткан, аның артыннан бик күп кызлар йөгереп йөргән дип. Менә бу да шушы текәлек образын ничектер тулыландыра кебек. Аны шулай халык кабул итә бит. Андый сүзләрне еш ишетергә туры килде инде. Күп кызларның башын әйләндергәнсең дип. Ләкин һәр вакытта да, менә әгәр дә карасак, йөргән кызларым
Алар күп түгел, бармак белән генә санарлык. Очрашып йөргән кызлар. То есть, менә ягъни мәсәлән, очрашып йөргән кызлар булды. Бу инде җитди мөнәсәбәтләр белән очрашып йөргән кызлар. Алай итеп вакыт уздырыр өчен генә дип, алай итеп йөргән вакытлар булмады, юк. Менә шулай да Йөрисең икән, синең йөргән кызың. Һәрвал, бу минем йөргән кызым. Шулай да менә элеккеге Зөлфәт белән хәзергесен чагыштырсак, хәзер бит инде син башта ирекле идең, менә шушы кызлар белән йөрү бит инде, әйме. Ул нинди генә җитди мөнәсәбәт булмасын, ул вакытта барбер гаилә дигән әйбер юк иде бит әле. Балалар юк, бу инде җаваплылык хисе түбәнрәк дигән сүз. Аны җаваплылык хисендә бөтенләй юк дип әйтеп булмый, ләкин ул түбәнрәк була, чөнки син хатын булмаганда аның эшенә шул кадәр җавап бирмисең, балалар булмагач аеруча, һәм хәзер ират, гаиләле кеше, әти, ир, нинди үзгәрешләр тагын булды менә шушы? Элекке Зөлфәт белән чагыштырганда, бүгенгесе күпкә куркаграк. Нәрсәдән әйтәм? Элегрәк яшь вакытта син таулар күчерердәй кебек. Бөтен нәрсә дә синең кулыңнан килер төсле кебек. Бу әйбәт. Һәм шул вакытта син теләсәң инде эшкә алынасың. Хәзер менә бу яшемдә мин элегрәк тотынган эшләргә тотыныр алдыннан хәзер инде менә мин уйлыйм, мин белмим алыныр идем микән, юкмы? Шикләнеп карар идем. Хәзер һәрбер эшкә шикләнеп бер карасың. Туктале, булырмы икән? Куркасың, барып чыгармы икән? Ул шул җаваплылык хисләрендә ул бит арта, бит барып чыкмаса бит аннары ни эшлисең? Менә шул турыда курку. Әле турыга бәрәсең. Энтузиазм, ул бит яшьлекнең иң көчле, иң кирәкле әйберсе. Шуңа күрә чагыштырсак әгәр дә куркаграк. Ләкин элекке белән чагыштырганда төплерәк фикер йөртәсең. Инде хәзер икенчерәк, җилбәзәгрәк, өстенрәк түгел, төплерәк. Ләкин мин менә шуны да әйтәсем килә, әти, әни дөрес тәрбия биргән дип әйтәсе килә. Ни өчен? Чөнки мин инде студент еллары вакытында ук, ул вакытта эшлим, эшләгән акчаны җыеп бару гадәте бар иде. Һәрберсен түгел, мин дискотекалар оештыра идем ул вакытта, телевидениедә эшлим, радиода эшлим, әле мин студент. Һәм күпмедер өлешен әлбәттә инде күңел ачу чараларына тотсаң, үзеңә тотсаң, күпмедер өлешен җыеп бару гадәте бар иде. Һәм менә Аллага шөкер, инде 5нче курсын тәмамлаганнан соң, 1 елдан соң мин шул тупланган күпмедер акчага җир сатып алдым. Аннан соң фундамент нигезен үйнең салдым. Аннары инде киренгә шулай дип. Хәзер инде 2006 елда мин нигезенә тотынган идем. Хәзер 2021 ел әлдә төзим шул йортны. Койма тотылып бетте. Койма юк. Һамманда юк койма. 1 ел элек биргән интервьюда әле арткы якта койма тотасы бар дигәнең һамманда тора. Арткы якны менә узган ел Аллага шөкер тотып калганмын икән. Чөнки бу елгы бәяләр белән чагыштырганда 2 мәртәбә, 3 мәртәбә артты барлык материалга бәяләр. Алгы якта койма тотасы. Алгы якта юк әле. Беләсең, аның яхшы ягы бар. Син чыгасың ишек алдына, бит. Менә ишектән чыгасың. Һәм койма булмагач тагы да зурраксың синең ишек алдың менә. Барысы да синеке, киңлек. Шуңа миңа карап хәзер күршедә тотмый әлегә. Нәрсәгә дик, безнең дә икебезнең дә. Һәм без карны да бергәләшеп, икәүләшеп ши стартабыз да бит. Карны атырга койма комачауламый. Менә шушы студент чактагы Зөлфәткә әйләнеп кайтыйк әле әйттек. Кызлар йөрүчеләр булган, җитди мөнәсәбәтләр булган дип. Ләкин күп кенә кеше бит хатын кызның күз яшеннән курка торган әйбер бар име? Менә син андый бер юкмы? Куркмыйсыңмы син алардан? Куркам. Рәнҗидүдән куркам. Ничек инде менә шуңа әйтәм бит мин теге вакыт уздыру өчен генә алай дип йөреп булмый. Һәм бер кайчан мин ышандырмадым да кызларны. Менә мин сине яратам дигән андый бер белән ул бит зур җаваплылык. Бәлки һәм курка идем кызлар миңа әйтүдән шул сүзне. Мин сине яратам дип, туктале. Нинди ярату? Мин нидер сәбәп бирдемме дип. Шуңа күрә сәбәп бирүдән, сәбәп бирмәскә тырыша идем. Беләм симпатиясын күрәм, мәсәлән, бит нидер булса кызның. Һәм аның белән мин уйнамадым. Ягъни файдаланмадым. Менә ул кызның, мине ошата ул. Туктале. Кулланыйм әле дигән. Андай бер юк. Чөнки син бит үзең итерәсең аны һәм аңа авыр булачаганнары. Вакытында менә шулай нидер киртә куеп, нокта куеп,
Юк, безнең белән менә бер нәрсә дә булмаячак. Безнең арада ниндидер киләчәк юк һәм башка шуның ише сүзләр белән, яисә сүзләр белән түгел, ниндидер гамәлләр беләнме кулланмау. Менә бу инде шул ук курку бит инде. Ул кыз образларына Бар иде карап менә килә безнең. идеме? Мин нәрсә әйтәсем килә? Бар иде. Таныш егетләр арасында да, бит, кулланучылар. Ничек? Мин сине яратам. Мин сиңа өйләнәм. Әйдә бергә булыйк. Борчылма. Не, аула кайтырбыз анда. Ис алырбыз, атлар тотарбыз, сарыклар тотарбыз дигән заман. Менә шулай дип алдаучылар да бар иде. Ләкин миндә андай булмады. Мин курыктым андай бердән. Юк. Кешенең хисләре белән алай уйнау. Барыбер яратам дию кирәк бит инде ул вакытта. Яратсаң, яратасың инде. Ләкин алган ниндидер үмитләр багламаска кушасың. Шундый контекстта. Бу син ошатмаган синең йөргән кызыңа карата түгел, башка кызларга карата. Бу башка кызлар сиңа симпатия белдереп, син аны белеп, сизеп һәм куллану турында. Менә аларның шушы ышанышы белән кулланмау. Гафу сорар кешең бармы? Менә бәлки шулар арасында гомумән Барлык, әгәр дә ул вакытта гашыйк булып һәм аларның өметләрен акламаган булса, аларның өметләре акланмаган булса, менә барлык кызлардан да мин гафу үтенәм. Ләкин алай дип теге менә рәнҗеткән дип, ул бит инде тормыш. Син йөрисең, әйтәм бит, йөргән кызлар булмады түгел, булды. Ләкин алар бит йөргән кызлар булып калдылар. Бәлки алар рәнҗеп тә калганнардыр, гаилә курмаганга, ләкин ниндидер сәбәпләр булган бит инде. Ул яшь вакытта йөрисең, ташлашасың, йөрисең, ташлашасың. Бүтән кешенең дә шулай ук. Шуңа күрә теге кешене гаепләп булмый инде аңа. Үзеңнең гафу итмәгән чакларың булдымы? Шул ук мөнәсәбәтләрдә берәр нинди аңлашылып бетмәгән адым, эшләгән эш. Бар, дуслык хакындадыр. Булды андый очраклар, барда андый очраклар, сиңа дус булып, елмаеп, көлеп һәм ахыр чиктә сине төп башына утыртучылар. Сүзләрен, вәгъдәләрен үтәмәгән һәм синең ышанышың белән сине менә шулай алдап калдырган. Менә андый кешеләр бар. Андый кешеләрне инде хәзер барбер әйләнеп кайткан очракта да ул андый юк дус түгел инде. Андый кичерү дигән әйбер юк. Булган биткән. Кызганычка каршы бар менә шундый егет дигән сүзне тагып йөрмәслек кешеләр бар. Егет булсаң, егет бул диләр бит инде, бит. Безне шулай тәрбияләделәр. Сүзеңдә тора белергә тиешсең. Син әйткәнсең икән 40-ка ярыл, ләкин эшлә. Кешене алдама бер кайчанда. Кайбер кешеләр бар, мин аны алдадым дип. Ул башлы булганга түгел, аңа ышанганга күрә ул алдаган. Аңа аны хөрмәт итеп, аңа ышанганнар, ул алдаган. Бу очракта ул кабахәт кеше, алдаган кеше. Ул кайберләре, мин аны алдадым, төп башына утырттым дип, алай дип горурланып йөрүчеләр бар, мактанып йөрүчеләр бар. Димәк, мондай кешеләр бар тормышта. Бар. Тормыш булгач була икән ул, бар. Була. Гомумән үпкәне үзеңдә җыеп саклап йөртәсеңме син? Яисә вакытында шул кешегә әйтеп, тукта. Күпме генә әйтергә тырышсак та, үпкәне сакларга ярамый, үч саклап йөрергә ярамый дип. Ул барбер бар инде ул, юк түгел. Ул истә тора. Ләкин менә гел шуны уйлап йөреп, гел шуны аннарсын ширгә сабышкан кешеләр дә бар. Гел шуңа гына берекмәскә кирәк. Тормыш дәвам итә дип яшәргә кирәк. Тормыш бер генә бирелгән. Минем девиз бер генә яшибез. Менә минем элек-электән шундый девиз. Ниндидер эшкә тотыныр алдыннан барбер. Мен уйлап куям, бер генә яшибез бит. Әгәр дә мин моңа тотынып карамыйм икән, мин аннары үкенәчәкмен. Әгәр дә тотынып карап барып чыкмаса да, мин үземне юатачакмын. Эшләп карадым. Мин бит эшләп карадым. Мин тырышып карадым, ярар булмады. Нишләтәсең? Алга таба икенче эшне эшләп карарга булыр дип. Менә шулай дип яшим мин. Менә бу кешеләр элек үз сүзләрендә тормаган, күпмедер дәрәҗәдә аларга үпкәң булган кешеләр белән хәзер ничек аралашасың? Аралашасың? Юк, аралашмыйм гына. Кемнәрдер акча тиеш, кемнәрдер ниндидер вәгъдәләрен үтәмәгән килеш
калдылар бит. Менә андыйлар белән инде хәзер әлбәттә аралашмыйсың. Менә анысы шундый бер кызык сүзләр бар. Рамил апа, мине эшкә алсагыз, мин авылдан сезгә сөт һәм каймаклар алып килермен дип бөтен бөтен җирдә. Аны Рамил апа шулай дип сөйли, мин аны хәтерләмим, шулай дип әйткәнне. Кем белгән? Менә син шулай дип әйткән инде. Эшкә алыгыз инде мине, үзегезнең редакциягә алыгыз, мин сезгә авылдан сөт алып килермен. Ул вакытта без сыйра асрыйбыз, бузау бар, тавыклар инде аларын. Менә шулай дип әйттең син ди, 2000 елда. Бәлки әйткәнмендер инде, кем белгән? Без Зөлфәт Зинуровны экраннан күрә башладык. Экраннан чыга. Димәк, бу әйтелгән вакытта үтәлгәндер. Күп ташырга туры килде авылдан сөт, каймаклар. Алып килгәнмендер инде, күчтәнәшкә алып киләсең бит инде, ул тулай торакта алып киләсең кемгә? Вакытта тора торган әбигә. Чөнки сәгать 11-дә тулай торак ишекләре бикләнә. Син кай вакытны соңга каласың? Ул вакытта әле мин 2001 елда радиода эшли башладым. Радиода төнге 11, төнге 12-гә кадәр эфир. Аннан кайтырга кирәк. Кайткач инде тулай торакка кирергә кирәк. Анда майламыйча, җайламыйча булмый. Күчтәнәчләр алып киләсең инде авылдан. Бүгендә андый гадәт саклана бит әле ул. Авылдан күчтәнәч җыеп килү дигән. Булгандыр, бар иде, булгандыр түгел, бар иде. Ул мен саран кеше түгел мен. Алып киләдер, менә сыйланыгыз, өстәлгә чыгарып куясың. Менә яңа айыртылган каймак, сөт, менә рәхим итегез дип. Сыйга рәхмәт инде. Әйе, авылга рәхмәт. Менә шушы радио белән телевидение бер вакытта параллель рәвештә алып барылган чор булды бит инде. Ләкин соңыннан син ТНВдан китәргә мәҗбүр булдың. Радиога. Анда инде ультиматум куйдылар. Я телевидение, я радио. Ни өчен радио сайлады? Ни өчен? Чөнки мин ул вакытта радиода күбрәк акча эшлидем. ТНВда инде акча юк иде анда энтузиазм. Ул вакытта бит. Анда беренсәрән шул гонорарлар гына инде. Монда чынлап турып хезмәт кенәгәсе белән син тулысынча үзеңне ярар Зөлфәт. Ул инде ачулану да юк, ни дә юк. Ул бит әле безне укыткан кеше дә. Миләүшә Ләбибовна, ул остазым дип әйтергә кирәк, бит. Университетта дәресләр керә иде. Һәм телевидениедә дә төрле проектларда өйрәтеп укыткан кеше бит инде. Ярар Зөлфәт. Ләкин менә исеңдә тот, син әле барыбер кире әйләнеп кайтачаксың дип, әйме? Шулай дип әйткән. Юк, кире әйләнеп кайтмыйм дип. Мин шулай дип киткән идем. Радиода аннары эшли башладым. Радиода мин 7 ел тирәсе эшләдем Татар радиосында. Һәм радиодан киткәннән соң кире аннары телевидениегә әйләнеп кайтырга туры килде. Бу инде башваткычка кайтумы? Бу вакытта аулагыга. Менә әйттем бит, Зөлфәт, хәтерлисеңме мин сиңа шул сүзләрне әйткән идем диде аннары Миләүшә Ләбибовна. Мин әйтәм, булган иде шуландай хәлләр. Һәм кире телевидениедә эшли башладым. Кире телевидениедә эшли башлаганда ул радиодан китү булдымы? Радиодан киткәннән соң, радиодан киттем дә мин 2 айдан соң мине чакырды Миләүшә Ләбибовна, менә шундый проект бар. Әйдә, кызыксынмыйсыңмы, эшләп карыйк әле дип. Радио ничек кабул итте моны? Тиктималдан көтелмәгәндә күп акча ала торган. Радио минем китүнеме? Радиодан китүнең сәбәпләре анда мин үз теләгем белән китмәдем. Китергә мәҗбүр булдым. Чөнки ул вакытта мин җырлый башладым. Менә шу шансон проекты дип инде. Һәм анда тәкъдим иттеләр барлык җырчыларга да әйтәләр генераль килешү төзергә. Генераль килешү ул 5 елга яисә 7 елга төзелә. Һәм син шушы 5 ел, 7 ел эчендә нидер концертлар куясың икән, күпмедер өлешен алып кайтырга тиеш. Каядыр концертлар оештыралар икән, син анда катнашырга тиеш. Анда килешүдә пунктлар бик күп төрле. Бу колны бәйләп салу инде менә булай артка. Шулайрак, ләкин ул кемгәдер уңайлыдыр да. Анда бу килешү төзегән җырчылар булды. Алар бик күп булдылар инде анда. Аларның инде килешүләре бетте. Шул вакытта алар күтәрелделәр, йолдыз булдылар. Ләкин менә шундый аңлашылмаучанлык килеп туды. Аннан соң инде мин җырларны эшли башладым. Мин альбом чыкты Оскар Рекордста, Татар радиосы бит инде Барс Рекордс иде, Барс Медиа. Ул вакытта алар конкурент оешмалар. Менә шулар барсы тупланып килеп, аннан соң инде Иптәш Зиннуров булай булмый, без сезнең белән саубуллашабыз дип. Яхшы. Һәм шул саубуллашканда менә коммерция
оешмасы бетінде әйбет мен хөрмәтем зур, мен бүгінгі күнде әлдә шунда эшлим, Харки әйләнеп кайттым бит, әйме, Барс медиада. Килешүдә төзелгән иде, әгәр дә эштән киткән очракта үз теләге белән түгел, анда киткән очракта аңа 3 айлык хезмәт хакы түләнә дип инде. Һәм шул 3 айлык хезмәт хакын миңа түләделәр, һәм мин шул акчага ноутбук сатып алдым. Ул ноутбук әлдә исән әлдә эшли. Мен ул ноутбук караган сайын искә төшерәм шул вакытларны. Аннары инде радиодан соң менә телевидениедә эшли башладым. Аулагы тапшыруын төшердек, төрле проектлар эшләдек, анда бик күп проектлар. Ул шул ук җомга көн кич белән концертлары. Аннан соң татар моңы 10 ел 10 еллык юбилее булды. 10 ел дәвамында без Роза белән, менә ахыргы елларны Роза белән алып бардык, Әдиятуллина белән. Аңарчы инде без Венера Аитова белән дә алып барган идек. Үзем генә алып барган елларда бар. Ул бит шулай зур проект, грандиоз проект. Аның эше бик күп. Менә шундый әйберләрне эшләгән идек без. Ул вакытта продюсер менә Айтуганова Миләүшә Ләбибовна белән инде. Һәм ничәнче елда булды соң әле хәзер? 2000 мен радиода эшләгәнгә 3 елмы инде хәзер. 19-нчы елдамы тәкъдим ясадылар. Радиога килеп карамыйсыңмы? 19дамы, 18дәме? Менә хәтерләмим, кара. Тагын татар радиосына. Тагын татар радиосына. Ул вакытта кара әле менә безнең шундый формат Айваз Садыров. Ул вакытта татар радиосының баш мөхәррире. Менә безнең шундый идеялар бар, шундый фикерләр иртәнге эфирга алып баручылар барлы идек, карый идек, теләгең юкмы? Бик зур теләк белән мин әйтәм, әйдә, эшләп карыйк, тырышып карыйк. Менә шуннан кирип киттем, һәм шуннан китте хәзер инде 3 ел узып киткән. 1 ел әйбәт кенә эшләгәннән соң, радиода да эшлим, телевидениедә да эшлим, барсына өлгерәм дигәндә әйбәт. Аннан соң инде Татарстан Яңа Гасыр каналы, телевидениесе миңа кабаттан, шу тарих кабатлана дип әйтәләр бит, әйме? Кабаттан шундый шарт куйды. Зиннуров. Я радио, я телевидение. Ничә бу 1 ел көтәргә кирәк булган бит каналлар. Белмим шул, ишетмәгәнме, күрмәгән булганмы моңа хәтле бүтән җирдә эшләгән. Үземә дә кызык булды ул, аптырадым. Бәлки 1 ел түзгәннәрдер. Кая, бәлки китер радиосыннан, бәлки радиодан тагын куарлар дип, бәлки шулай дип көткәннәрдер. 1 елдан соң 30 август көнне, ниде матур датасы, 30 август көнне мин гариза язып, барлык документларны тутырып, тапшырып, шушы керә торган ниләрне, карталарны, хезмәт кенәгәмне алып чыгып киттем. Син бер интервьюда әйткәнсең, бош вакытта бер тапшыру өчен гонорар 1000 ярым иде. Һәм әле өстәмә шуннан 13% тотып аласы. Бу бит инде атнага 4 тапкыр чыга. Айга 6000 генә килеп чыга иде. 6000 ул бит әле син минус 13%-ларны санама. 13%. Бу аннан да зирәк. Нәрсә калган анда исә? Менә, нәрсә калган? Аны бик яхшы аңлыйлар шушы җитәкчеләрдә, әйбит, аны акчасы әз икәнне инде. Ләкин аңлыйлар телевидение аркасында мин шунда күренеп торам. Һәм мин анда күренү бәрабәренә мин башка җирдә дә акча эшлим. Шул банкетлар, мәсәлән, туйлар, юбилейлар һәм башкалар. Телевидение эшләүчеләрнең күбесе шуңа күрә шуннан китми. Бу инде теге популярностьны арттырып, үзеңне кеше алдында бераз күрсәтеп тору өчен. Теге сүнә башлаган йолдызларны да чакыра башладылар. Яңадан кабыздырып җибәрергә. Менә мин хәтерләп утырам, 2 тапкыр да ультиматумны куйган телевидение. Мен аны мен аны беләсеңме, шул сорауны бирәләр бит инде теге дусларда инде. Нишләп менә андый сорау бирделәр? Нишләп телевидение сайламадың дип. Мен шаярып әйтәм инде. Менә күз алдыңа китер. Сиңа ниндидер шарт куялар икән. Синең шундый ачу килә шарт куйган чиракта, әйбит, шул кешегә инде. Әгәр дә мәсәлән, менә хатын миңа кайтты да әйтә икән, әйбит. Я этең, я мин дип. Менә кемне сайлар идем икән? Хатын белән этне чагыштырып. Юк, мәсәлән. Юк, шарт куйган кешегә ачу килә шундый. Шарт куйган кешегә ачу килә, ләкин бу вакытта хатынны сайларга кирәктер инде. Ләкин шунысы бар, бер шарт куйган кеше ул аннан соң да кысаларга кертеп бетереп, сатып бетергәнче сине җибәрми. Миңа калса син бу вакытта тыгымда калсаң, анда тагын шарт куелган булыр иде. 1000 ярымлык хезмәт хакы ул 1000-гә дә калырга мөмкин булырга мөмкин. Шуның өчен бу менә. Булырга да мөмкиндер, әйе. Мин хәзер белмим, анда хезмәт хаклары ничек икән. Бәлки башка төрледер, тапшыру сайын тапшыру өчен бәлки күбрәк түлиләрдер.
Менә беләсеңме, мин шагыштырам бит инде. Мин хәзер коммерция оешмасында эшлим. Бездә ничек каралган? Әгәр дә синең тапшыруың рейтинглы вакытта һәм рейтингы күп икән, аны бит ниндидер махсус тикшерүчеләр бар, рейтингларын һәм радио тыңлаучылар ул вакытта тыңлыйлар икән Татар радиосын. Ул вакытка реклама бирүчеләр, оешмалар анда ниндидер эшмәкәрләр әйбит, шушы вакытка куйыгыз әле минем рекламаны шушы вакытта чыксын әле дип әйтәләр икән, һәм ул вакытта инде рекламаның бәясе дә бит инде артыграк була. Шулай ук җырчылар, менә иртәнге эфирда яңгырасын әле минем җыр. Бер тапкыр булса да, 2 көнгә бер булса да, көн дәвамында яңгыраганчы менә иртәнге эфирда әйтәләр икән, һәм анда яңгырау вакыты шул урын кыйммәтрәк икән, безгә дә аннан өлеш тама. Безгә дә тама менә. Ул дөрес куелган. Димәк, без тагы да тырышыбрак эшлибез. Без кызыклырак булсын дип эшлибез, әйбит. Тырышып эшлисең, чөнки әгәр дә синең популяр икән, рейтинг арта икән, синең акчаң да арта. Менә ТНВ ул бит инде бүгенге көндә шәхси оешма дип әйтәбез без аны, юкмы? 50-гә 50 дип. Әйе, шулай дип әйтик инде. Ләкин анда андый әйберләр мин сизмәдем. Бәлки хәзер бардыр. Ләкин андай бер бу уйланырга менә урын бар шушындай өлкәдә эшләргә. Әгәр дә син тапшыру әйбәт икән, әйбәт вакытта чыга икән, син рейтингларны тотасың икән, килгән рекламадан сиңа өлеш кирергә тиеш бит. Но гел бит инде 5 ел дәвамында бер тапшыруга 1000 ярым була алмый бит инде ул. 5 ел дәвамында, мәсәлән. Коммерция оешма дидек. Димәк, хезмәт хакы реклама күләменнән дә чыгып, шул ротациядәге җырлардан чыгып, хезмәт хакы төрле була. Төрле. Менә иң күп алган акчаны хәтерлисең, менә шушы Татар радиосында эшләү 19 елдан алып бүгенге көнгә хәтлек. Татар радиосында бер тирәрәк тора. Анда кайчандыр 20 мең дә булырга мөмкин, 19 мең, 18 мең. Бу яшерен батырын түгел. Мин аннан теге. Димәк, хезмәт хакы 50 меңнән түбәнрәк. Ләкин шушы радиода эшләгәндә сиңа барыбер ниндидер уңай шартлар да бар. Мәсәлән, беренчелән минем җырлар анда яңгырый. Менә ул җырларны куялар. Татарстан Яңасыр каналында да анда җырларны бәлки куйгалаганнардыр. Әйтә алмыйм теге, бәлки. Ләкин мин радионы тыңлап йөрим, мин ишетәм үземнең җыр, ага гомер дигән җыр анда яңгырый. Вәт, менә шул яклары бар. Аннары миңа коллектив ошый. Коллективтан бүгенге көндә бик зур әйбер тора. Әгәр дә син эшеңә барганда коллективың синең белән бер иш түгел икән, һәм син рәхәтләнеп менә дустана мөнәсәбәттә утырып эшли алмыйсың икән, син эшлисең дә килми. Теге хезмәт хакы югары булган очракта да ничектер бик өнә бетермәскә мөмкинсең. Ә монда мин әйтмим, хезмәт хакы безнең анда ох дип зур түгел бит инде, 20 мең бүгенге көндә нәрсә инде ул әйбит. Ләкин коллектив. Менә мин барам эшкә, мин бит алар белән күрешәм бүген дип. Мин бүген алар белән аралашам дип. Һәм эшкерсезлек. Элек ничек булган? Без студентлар без барыбыз да 2001 елда Татар радиосы оешып эшли башлаган вакыт, бер төркем яшьләр, без иң беренче көннән 2001 елдан эшли башладым мин. Быел Татар радиосына 20 яшь тулды, августта инде. Менә дустана мөнәсәбәт, Аллага шөкер, шул сакланып кала. Килә. Шулай булсын да ул. Һәр коллективта шулай булсын. Сүздә юк, мин дә килешәм. Эштә яхшы атмосфера, дустана мөнәсәбәтләр булырга тиеш. Ләкин коммуналь хезмәтләргә түләүне дуслык белән дә түләп булмый, хисләр белән дә түләп булмый, кул күреше белән дә түләп булмый, иртәгә түләр менә дип тә калдырып булмый. Акча. Банкетлар Банкетлар шуңа да бар айдыңмы? Сорау. Каян табасың акча дип? Менә 20 мең җитеп бетми. Бетми. Үзеңә дә җитми, гаиләгә. Җитми дә җитми инде. Димәк, банкетлар коткара. Әйе. Аена күпме банкет? Юк, ул төрлечә аны әйтеп кенә булмый. Менә хәзер мәсәлән юк. Соңгы банкетны мин үткәрдем. Бүген безнең бүген 20 октябрь. Соңгы банкет булды октябрь башында. Сентябрь ахырындамы? Сентябрь ахырында. Почти бер ай үткән. Әйе. Ул бит юк, ул кемнәрдер эшли, кемнәргәдер. Яшь вакытта атнасына 2 банкет чыга иде, туйлар, юбилейлар анда, туйлар инде күбрәк.
Ул вакытта әле без Җавит абый белән бер телевидениедә очраштык, сөйләшеп торабыз. Моннан бер 10 еллар вакыт бардыр инде. 10 ел, 15 еллар элек. Шунда Җавит абый: "Карале, сез менә яшьләр ди, басып киләсез ди безнең ди үкчәгә ди. Безнең ди банкетлар хәзер кимеде ди, аның кадәр юк ди. Сез ди бөтен җирдә ди хәзер сез ди банкет ди." Ул шуннан да шулай булырга тиеш тә ул. Менә хәзер без олыгайдык. Олыгайдык дигән сүз олыгайды ук түгел инде. Әле бит аның кадәр ук олы түгел. Безнең яшьләр төркеменә кертә торган яшь ничә яшькә кадәр әле? 50 яшькә кадәрме? Хәзер шулай инде. Шулай угай. Әле без яшь. Безнең арттан басып киләре яшь алып баручылар, яшь егетләр һәм кызлар. Һәм Кемнәр саңалар? Менә мин берсендә күреп әйтәм. Бүгенге көндә бик күп. Бик күп. Ана Исемләргә искә төшмәгән. Илдустан сорарга кирәк. Ул банкетларда эшли, төшерә һәрвакыт. Видеолар төшерә, туйлар төшерә, ул юбилейлар төшерә. Ләкин Аллага шөкер, бүгенге көндә булганы җитә дип яшәгән вакыт. Бизнесың юкмы үзеңнең? Бәлки бизнесың бардыр. Менә Бизнес бар иде, мин кибетне яптым. нәрсә кибет? Кибет бар иде. Минем азык-төлек кибете. Хәзер мәгънә юк кибет тотуна. Тотуның мәгънәсе юк. Чөнки Конкуренция көчле. Хәзер инде зур кибетләр басып алды, алар бәяне рәхәтләнеп үзләре теләгәнчә уйната алалар. Мәсәлән, мин кибет булган вакытта шул ук тавыкны, мәсәлән, шартлы гына рәвештә бәяне куйык, күпләп сатып аласың бит, бит. Син эшмәкәр, син күпләп сатып аласың. Һәм тавыкны син аласың 100 сумнан. Сиңа бирделәр 100 сумнан. Син кичкенә генә кибет, син күпләп ала алмыйсың инде, алсаң шул бер 50 дәне алдың инде, бит. Һәм син аны бит инде табыш алыр өчен, бөтен салымнарны түләр өчен һәм башкалар арттырып сатырга тиеш. Мәсәлән, 100 сумга алдың, 120 сумга куйдың. Зур кибетләр, ритейлерлар дип әйтик инде, алар мөрәҗәгать итәләр шул ук әлеге кышчылык фабрикасына, әйтәләр: "Ничә сум? Сезнең күпләп сату бәясе?" 100 сум безнең. Юк, безгә 100 сум кирәк түгел. Без синнән алабыз миллион дәне, мәсәлән, 2 миллион дәне алалар, рәхәтләнеп. Ләкин син безгә 80 сумнан бирәсең. Алар 80 сумнан алалар, арттырып куялар, саталар 100 сумга, мәсәлән. Гади кулланучы, кибеткә йөрүче аны бит аңламый ни өчен ул. Ул уйлый, нәрсә дип, менә бу кибет, кичкенә кибет. Бу жүнсез, бу карасын күпмегә арттырып сата. 120 сумга сата ул. Бу күпкә арттырмаган менә 100 сумга гына сата дип. Син бит 100 сумга сатыр идең дә, ләкин сата алмыйсың син аны. Чөнки син аны 100 сумга алган. Менә әйтәләр бит безнең илдә кичкенә бизнеска ярдәм итәбез, булышабыз, ләкин ул ярдәм нәрсәдән гыйбарәт дәүләтнең? Ул ярдәм бүгенге көндә бәлки артык тикшермәүләрендәдер. Шул ук янгын сүндерүчеләр, шул ук санэпидстанция, шул ук салым инспекциялары артык тикшермәүләреннән гыйбарәттер. Менә шул аларның бәлки ярдәм итүе дип кабул итәргә кирәктер. Ничә ел булды кибет? Ничә ел тора алды? 5 ел тирәсе. 4 ел микән, 5 ел тирәсеме шулай шөгыльләндем мин аның белән. Аның белән теге шуның хәтле зур файда керде дип әйтеп булмый. Юк инде, ул сиңа үзеңә ашарга ишәргә шунда кирип бара. Җәй көне әле булырга мөмкин табыш. Кыш көне инде бөтен чыгымнарыңны каплап барса бик әйбәт. Бик әйбәт. Һәм син кемнәр кибет тота, кемнәр әлеге өлкәдә эшли, алар мине белән килешерләр. Бер кайчанда яңа гына теге әйтәбез свежий дигән, әйме? Свежийның юк татарча сүзе кызганычка каршы. Мәсәлән, кыяр дисәк, свежий кыяр. Ул яңа үзеп алган кыяр. Менә андый ризыклар син ашамыйсың. Син ашыйсың калган, сатылмый калган ризыкларны. Яисә теге вакыты чыга башлаган, саклану вакыты чыга башлаган ризыклар белән токланасың. Менә шушы акча эшләү мәсьәләсендә элегрәк Instagramда синең күренми иде рекламалары теге. Ул бик сирәк кенә чыга иде. Ләкин хәзердә тегәне күп дип әйтеп булмый, ләкин ул бар. Ул шул эмизлар, тагы нәрсәдер. Бу шул ук акча җитмәгәнлектәнме, яисә өстәмә керем булсын? Өстәмә керем булсын дип. Өстәмә керем булсын һәм шул акчаны киштәгә алып куеп, нәрсәгә дә булса тутырга дип. Шул ук ялга инде. Безнең мәсәлән, димәк, бу теге студент чактагы җыеп бару хәзердә. Бар. Ул инде калган канда күпмедер өлешне җыеп
барабыз. Мен инде Гүлназ да шулай эшләргә тырыша. Безнең хәтта шулай башланган иде бер ара. Хәзер нигәдер туктатылды ул, белмим. Минеке туктамады, аныкы туктатылды. Ай сайын хезмәт хакыннан күпмедер өлешне куеп барабыз. Ялга дигән инде. Бүгенге көндә бит әле мин радиода гына түгел, мин Шаян ТВда да алып барабыз без бер проект. Монда инде кызлар белән, олы кызым һәм кичкенә кызым белән әти һәм мин дигән тапшыру. Бу балалар өчен генә дип әйтмәс идем мин аны. Ул бик күп әти, әниләр өчен дә бик кирәкле тапшыру дип әйтер идем. Ни өчен? Чөнки бигрәк әтиләр өчен. Әтиләр бүгенге көндә иртә таңнан чыгып китәләр, кичкенә кайталар, гел эштә аралар. Балалар белән шөгыльләнергә вакыт калмый, һәм башкалар яисә төрле сәбәп табып шөгыльләнмиләр, бит. Һәм бу тапшыруда ул 20 минутлык кына, анда кыска вакытка гына ничек итеп бала белән уйнап була, ничек итеп аның белән шөгыльләнергә мөмкин, ничек итеп аның белән сөйләшеп була. Шул хакта без шуны күрсәтергә тырышабыз. Ул бер ел булмады буга әле ул тапшыруга, булып киләдер. Ул атна сайын якшәмбе көнне эфирга чыга. Менә анда эшләгән өчен дә теге барас акмасара тамып тора дип әйтергә кирәк. Балаларга да, миңа да. Бу рекламага бирелгән әйберләрне бирер алдыннан тикшерәсезме? Үзем белмәгән, менә бүгенге көндә миңа мәсәлән чыкты риэлторлык агентлыгы ниндидер, менә шуны. Мин инде Аны тикшереп отзывларына карап утырып була бит. Отзывлардан гына карап, мин ул өлкәдә белмим, аңламыйм аның эш әйберне. Әлбәттә, инде тикшерергә кирәк, отзывларны карап, отзывлар әйбәт. Ну, анда инде үзе дә язып куялар битен кеше булып кереп. Кем белгән? Аны ничек булып тикшерергә? Тикшереп булмый бирмисең дигән сүзме? Аны андый әйберләрне бик аңламаган әйберләр бир. Шул ук чыгалар миңа бүгенге көндә теге ниләр бар бит. Нәрсә дип әйтәләр әле аны? Ана бөтен хатын-кыз шөгыльләнә. Шелтәрле бизнес. Менә шул шелтәрле бизнес буенча анда ниндидер кремнар, анда ябыктыра торган ниндидер соклар, анда шәйләр, ниләр, менә аларны бирмим. Аңлавымча син пафос яратмыйсың. Менә шулай күренеп тора. Гади, ничек бар шулай, теге 200ләнеп тормыйча. Шул ук Инстаграмда синең менә карауга җенеңне чыгара торган берәр нинди ират аккаунты бармы? Хатын-кызлар әле аерым менә ират аккаунты бармы? Мин андыйларга язылмаган, шуңа күрә мин күрмим аларны. Димәк, аларга син карап та тормыйсың, язылмыйсың. Юк. Мин күп кенә артистларга да язылмаган. Кемнәрдер менә язылган артистларга, миндә артистлар бик аз. Нишләп? Белмим, кызык түгел. Гел бер төрле әйберләр бит анда. Мин. Әйе, вот менә шулай бергә ачып килә инде. Менә, мәсәлән, иратның һәрбер адымын үзенең төшереп баруы. Ул бүген булай итеп төшкән. Аннан соң ашаган вакытында төшкән. Менә андый әйберләргә мин шундук, сәнә дим дә. Аннары карый алмыйм, күз каны инде минем дөрес язмаган, кешеләр хаталы язган, яисә татар хәрефләре белән язмаган Instagram битен алып баручы блогерларга. Блогер яисә ниндидер танылган шәхесме, ягъни үзе ниндидер үрнәк күрсәтә торган һәм халык алдында булган кешенең аккаунтлары һәм аның дөрес язмаулары. Әле ул шунысы кызык, менә нәкъ шундый ук кешеләр татар телен үстерү буенча акцияләрдә катнашып, шул ук татарча диктант мәсәлән. Бүген без татарча диктантта видеосы шәп инде, шундый теге агитационный астында әле хәбит кызга бер чыкты, ны мәсәлән, ны язалар да, ахырдан үтер. Мен укый алмыйм, ул күзләр камаша, үтер. Күз каны дип әйтәбез, менә нәкъ шул инде. Мин шуңа күрә кызыма телефон алуга шундук татар хәрефләре урнаштырдым. Хатын минем шәһәр кызы булуга карамастан ул саф татарча яза, татар хәрефләре белән һәр вакытта. Ул бит күз белән караганда истә кала. Син нәрсәдер китапны укыйсың, истә кала. Һәр вакыт шушы теге анда көнне салам дип язар икән, син сәлам дип әйтәсе урынга, әйме сәлам дип, салам дип. Шулай дип истә кала да, һәм шулай дип язылырга тиешле дип уйлыйсың да инде. Шуңа күрә мин ул яктан менә ачуны китерә торган әйберләрнең берсе. Менә хатын-кызлар арасында хәзер шундый гади, ихлас, ошый торган аккаунтлар бармы Инстаграмда? Кемнәр? Безнең эстрададан булсынмы? Мин ашарга пешерү серләренә өйрәтә торган бер кызга язылган. Мәсәлән, анда карыйм да кай вакытны ул тип пешергән ризыкларны үземдә пешергәлим. Ошый миңа ул. Хатын-кызлардан тагын кемнәргә язылган соң? Гүзәлем.
язылган. Менә аның аккаунтлары миңа ошый, ул балалары белән ничек итеп алар аралаша, тәрбия эшләре, шулай ук хәзер генә менә әйтеп сала торган кызыклы, менә карап бара торган дип әйтә алмыйм инде. Мин чыкканда чыга инде ул. Мин махсус Instagram тукта бу ничәгә микән бүген дип кирип карый торган кеше түгел. Ул чыкса чыга, күрсәм күрәм, күрмәсәм юк. Гомумән, хатын-кызлар арасында дусларың бармы? Бар. Бар. Без әгәр дә инде эстраданы алсак, без мәсәлән, бик дуслар Айгөл Бариева, Лилия Муллагалиева белән без безнең дуслык ул калган гастрольләрдә бергә йөргән вакыттан. Алия Исрафилова, менә җырчылардан без аның белән бергә эшлибез, йөрибез. Альбина Кармышева белән без бер җырда яздырдык, хәтта теге аралашып торабыз. Әллә нигә бер хәл-әхвәлләрен белешеп торсак та. Бар, юк түгел, бар. Быел җәй көне син үзеңне фильм актеры буларак та сынап карадың бит әле. Хыял иде бит инде ул минем. Хыялларымның берсе ул фильмда төшү, берәр спектакльдә уйнау. Бу инде язгансың син 10-15 минутлык кына эпизод иде дип. Күп булса 10, төп роль түгел, күп булса 10 минутлык, ләкин минем монолог иң узыны. Иң узын, бер туктамый сөйли торган иң узын монолог. Бу кайчан чыгачак? Алла буйрса, кышка диделәр, әлегә монтаж эшләре бара. Түгел, әлегә датасы юк. Мин бик түземсезлек белән көтәм. Бу без 41нче ел балалары әсәренә нигезләнеп төшерелгән фильм. Анда мин бит Сабир ролендә. Әсәрдә ул 48 яшьлек Сабир, чынлыкта 48 түгел, анда 60 яшьләргә күренә торган образ. Хәзер миңа грим ясадылар, миңа 38 яшь. Әсәрдә ул әйтә, миңа бит ни бары 48 дип әйтәйме? Мин картайттылар, мин картайткач, бәлки 48гә күренәмдер, ләкин күренмимдер дә. Шундан соң инде режиссер әйдәгез 38 дип әйтте, 38. Мин инде шунда әйттем, миңа бит ни бары 38 дип. Чынлыкта мин инде анда экранда картырак күренәм. Әле ул бит төссез фильм була. Ул каралы аклы гына фильм. Анда инде җыерчыклар ясадылар, чәчләрне тагы да булай да агындалар. Чәчләрне тагы да агарттылар, кашларны агартып, тырнакларны төшер алдыннан җир тырнап мин балчыклар тулсын дип, аннары буяп, кулларым белән шулай дип төштек. Балчыкта казындым махсус тырнак арасына балчык кирсен өчен. Хәзер махсус грим белән Эльза мине буй. Шулай. Анда менә төп геройлар. Кайсыгыз Әлтәфи, кайсыгыз Әркәшә сезнең? Мин Әркәши, Әркәшә. Шунда яшәм. Аха. Әркәшә. Нурулла булам. Аха. Ильяс. Менә. Шушындый состав белән Баязитова менә. Монда Сабир бабайлары. Абыйлары буладыр инде. Юк, бабайлары була инде. Сабир төбе сарау. Шундай форматта. Минеке түгел бит бу. Кемнең телефонын боргалап утырам. Син телефонын боргаладың. Кино чу җиңел әйбер түгел. Шулаймы егетләр? Җир тырнамыйча авылга бер бәрәңге алып килсәң дә. Анда бәрәңге, без шул бәрәңге аралаган вакытта төшерелгән урын, анда шушындый ни. Мин складта эшләүче карт дип әйтим, мине 48 яшьлек кенә бит, 38 яшьлек булып чыкты инде. Һәм шунда малайлар миңа киләләр, миңа булышырга һәм шунда ашарга. Ягъни алар булышып шунда ашап та киләләр. Ул бит инде ул вакытта ашарга да юк, җүнәрәтле. Менә шунда инде мин аларга сөйлим, беренче тапкыр ничек итеп кеше асканнарын күргәнем хакында. Менә анда тынлык, утлар янып тора, караңгылык, иске киемнәрдән җәй көне төшердек әле, кызыл көн. Мин анда кителдән башта бүрек, шулай дип төшергән идек. Әле бит монда бу теге грим эшләрен әйтеп киттек. Әле монда бит сиңа да беренче көн кырынмаска кирәк булган. Кырынмыйча, чәчне алдырмыйча, тырнакларны кисмичә, махсус шулай дип йөрдем.
Ничек менә эшкә килеп керү, менә Татар радиосына килеп керәсең, ул вакытта Татар радиосында эфирлар бар идеме, җәй көне? Җәй көне юк, ул вакытта без отпуск вакыты була. Әле повезло. Өйдә ярый банкетлар булмады ул вакытта. Шуннан соң шул ук көнне төшергәннән соң тиз генә кайтып, инде чәчне кистереп, тырнакларны кисеп, кырынып, юынып, кешеләрдән кереп, икенче көннән эшкә киттем. Ничек бәйләделәр режиссерлар? Тагын чакырырга менә шундый, ул бит шуннан күренә инде кешене. Рәхмәт диделәр дә инде. Анда бит инде минем эпизодны төшергәннән соң шалт-шалт башканы төшерә башларга кирәк. Аларның эшләре күп. Анда һәрбер кеше мин кем шул хәлдә. Рәхмәт килгәнең өчен дип. Юк, анда сүзләр юк. Ләкин ахыргы чиктә күрәчәкбез инде без аны ничек барып чыкканын. Халык бәя бирәчәк инде. Халык бәя бирәчәге, алар әйтерләр. Үземә дә бит кызык көтәм инде мин ул фильмны карыйсым килә. Әгәр дә сиңа әйтсәләр, менә бүгеннән син шундый шәп сериалларда төшә башлыйсың, фильмнарда төшә башлыйсың, вакытында телевидение кебек ультиматум куйсалар, радионан китергә туры киләчәк, бөтен тормышыңны кинематографиягә багышларга туры киләчәк дисәләр, ризалашыр идең. Монда инде хәзер барысында үлчәп уйларга кирәк. Минем бит әле радиода эшләү генә түгел. Әгәр дә ул фильмны кайларда төшерәчәкләр, минем бит балалар бар. Минем бар өй бар. Аны карарга кирәк, балаларны тәрбияләргә кирәк, укыйлар, һәм башкалар бик күп җаваплылык дип башладык бит бүгенге әңгәмәне. Менә шуларның барысында уйлап, бер уртага салып, аннан соң гына инде уйларга кирәк. Буларның барысына алмашка бу аларны алыштыра аламы һәм кирәкме икән? Менә шунда шул сорауга җавап тапсам, бәлки, нишләп? Халык сине акыллы ир булып белә инде, ул Инстаграмда да күренә, балалар белән видеолар, Vine дип атыйлар бит инде хәзер видеоларны. Бу инде кешегә файдасы тия торган күбрәк видео. Мин кызык әйберләрне төшерергә тырышам. Мин балалар, мин яратам алар белән йөрергә. Мин аларга әйтәм, ял көннәрдә урамга чыгарып булмый аларны. Бүген көндә. Минем белән дисәң чыгалар инде алар. Әйдәгез бергә чыгып керәбез. Әйдә урманга чыгып керәбез. Әйдәгез монда йөреп керәбез дип. Алар белән балыкка чыксаң да кызык. Син менә балыкка чыгасың, аларны читтән күзәтәсең, аларның сөйләшүләрен. Аларны син әкренгә тартып аласың, сорашасың бит инде. Анда бер көнне сөйләшеп утырганда, ярый әле телефон кулда, шундый кабызды мин аны, сорашып утырам әкренгә, кичкенәсеннән. Мен әйтәм, дусларың бармы соң? Бар. Бу моннан 1 ел, 2 ел төшерелгән видео инде Инстаграмга куйдым мин аны, бар уланда. Һәр сорашам бит инде, әкренгә. Кемнәр белән уйныйсың? Балалы кызлар белән уйныйм, исемнәрен санап китәйин. Малайлар юкмы ни бердә? Бар, бер малай бар. Теге матур күлмәкле шулмы? Анда бит инде әкренгән әйтәсең. Әйе. Кем әле исеме? Исеме белән әйтә инде. Менә шуларны сөйләшеп утырганда мин әйтәм, аның белән уйнаганда нишәнең соң? Менә мин аны пәп иттем. Тукта, сөйләле син, нишләдең соң? Әйдә. Балалар бакчасында сиңа охшаган бер егет бар, әйме? Исеме аның? Йосыф, ул синең дустан. Сез бергә уйныйсызмы аның белән? Нишлисез? Уйнамыйсыз. Сез бергә урамга чыгасызмы? Җитәкләшеп бергә йөрисезме, юк? Ничек ул бергә утырып башлыйсыз? Юк. Сез дусларда түгелме? Сезнең караватлар бергә урнашканмы? Ярар, сез дусларда түгел, бергә уйнамыйсыз да. Һәм син аны нишләдең? Үттең. Нәрсә өчен? Чөнки әйбәт малай. Әйбәт малай. Ярар, кызым, ярар. Молодец. Күрү, ул кызык, алымлы сөйләшеп утыра, шаркылдап, күләсе килә. Дип утырасың инде, үзең төшерәсең аларны. Алар ачылып китәр. Үзең дә шулар белән аралашып, аннан соң балачакка әйләнеп кайтасың. Һәм анда язалар инде барыбер. Менә теге балалар белән шөгыльләнәсең дип инде әйбит. Мин балалар белән мин генә шөгыльләнмим. Аналары да шөгыльләнә. Күбрәк ул да шөгыльләнәдер әле, чөнки дәресләрне әзерләү. Алар әнисе контрольдә тота бит. Мин күбрәк төшерәм генә. Шуңа күрә ул шулай тоеладыр инде. Мин күбрәк төшергәнгә күрә. Үземә куйганга күрә. Күбрәк төшергәнгә күрә, анда бит инде Гөлназ бик күренеп бетми. Һәм кеше уйлый башлый, шуна да токтамында балалар тәрбияләү белән күбрәк Зөлфәт шөгыльләнә. Ул шулай дип уйлыйлар, ул карагач шулай. Ул планда калгач,
Һәм шуннан килеп чыга Зөлфәт усал кебек. Чөнки хатыны менә күрсәтми, анда гел балалар, һәм Зөлфәт үзе. Ә хатыны кайда? Хатынына игътибар җитеп бетми дип кеше уйлый да, усал түгел микән Зөлфәт? Ә тормышта ничек? Кешегә ярап булмый бит инде, ул шулай дип теге күрәгенә инде аны һәм шулай дип язалар инде. Мин аңа исем китми, тормышта анасын белән хатыннан сорарга кирәк инде, миннән түгел. Бәлки мин корырактыр. Корырак нинди мәгънәдә? Теге әйтәләр бит, коры кырыс дип, кырыс түгел. Корырак бәлки теге тәмле телле түгел. Анда кайбер кешеләр, хатын-кызлар бигрәк тә язалар бит инде, хатыныңа матур сүзләр белән дәшә, хатын дип дәшмә. Ничек дәшәсең инде хатыныңа, хатын димичә, ничек язасың инде аны? Хатын бит инде ул. Ул сиңа мулла укыган никахта бүгеннән сез ир белән хатын дип әйткән. Аларның сүзеннән чыгып, хатын дип дәшмәскә мин хәр. Бик матур сүз хатын. Анасы дигәнгә бәйләнәләр инде. Ата-ана бит инде ул. Минем хатын әйтә, бар атагыздан сорагыз. Мин әйтәм, анагыздан сорагыз. Яисә анагызга әйтегез, монча әзер бар, төшсен. Мәсәлән инде шулай да гади телдә. Бездә ул саба ягында ул нормаль күренеш. Гадәти. Ата-ана Бу кешеләрнең теге җимешем, бәхетем, куяным дип йәләнгәнгә шулай килеп чыккан. Йәләнгәнгә түгел, шулай дип иштәсләре киләме? Әллә нәрсәдә булса язып куйым әле, миннән калмасын дип язуыма. Менә шул гынадыр. Син бит инде мәхәббәткә ясын чыккан Зөлфәтиме җырда. Ә тормышта ничек? Мәхәббәт бармы? Мәхәббәт юк дияргә яратасың. Юк дияргә яратам мин. Ни өчен? Мин аны инде һәр вакыт аңлатырга тырышам инде. Менә без китапларда укып алданабыз. Китаплар, менә китап укуның да аның яхшы ягы әлбәттә күп, ләкин начар ягы бар. Син шул китапча яши башлыйсың. Безгә әнинең әйтә торган һәр вакыт сүзе кичкенәдән безгә әйтә, китапча яшәмәгез. Китапча уйламагыз. Ул тормыш алай түгел ул. Тормыш алай гына бармый ул дип әйме. Ул чыннан да шулай. Һәм китаптан да алар бер-берсен үзлеп сөйдиләр, алар арасында шын мәхәббәт һәм ул аны гомере буе кулында гына күтәреп йөрде. Нинди кулында гына күтәреп йөртәсең тормышта? Булмый ул алай. Ничек? Мин бер гаиләндә белмим, ышанмыйм да әгәр дә әйтсәләр, без гөрләшеп, шөкердәшеп кенә гомер иттек дип әйме. Була талашуларда, була әйткәләшүләрдә, эндәшми йөргән вакытларда, үпкәләшкән вакытларда, ул шуның белән кызыклы да. Һәм ни өчен мәхәббәт дигән әйбергә мин ышанмыйм дип әйтәм, шушы безнең классикларыбыз, язучылар анда үзләренең фантазияләрендә булдырган шушы мәхәббәт дигән әйберне, бит мәхәббәт дип әйтәләр. Мәхәббәттән нәфрәткә бер адым. Әгәр дә ул мәхәббәттән нәфрәткә бер адым икән, миңа кирәкме ул? Миңа кирәк түгел ул мәхәббәт дигән әйбер. Димәк, мин бит кыл өстендә йөрим булып чыга бит, әгәр дә ул мәхәббәт икән. Кыл өстендә менә син бер адым монда, һәм ул нәфрәткә үрелде. Нәфрәт ул бик куркыныч әйбер. Шуңа күрә иң мөһиме мин хөрмәт итү булырга тиештем. Хөрмәт итәргә кирәк, хөрмәт белән карарга кирәк һәм уйларга кирәк. Ул да кеше баласы бит. Һәм шуны балалар да күреп үсә хөрмәтне. Әйе, син нинди гамәлләр сүз белән әйтелгән сүз белән генә аңлатып булмый ул теге мәхәббәтне. Аны син тоерга тиеш, ул хөрмәтне. Ул күренергә тиеш нидер гамәлләрдә. Син әгәр дә üzülеп торасың икән балалар дип, өйгә кайтасың килеп, кайтасың икән ашкынып, тәэмин итәсең икән тулысынча бит. Һәм шуны күрәләр икән, ул киләчәктә инде менә безнең әти менә Аллага шөкер менә шундый иде, монда инде тегенде иде, балалар да шуны күреп үсә. Шуны аңлый белә торган хатынны тәрбияләсәң, хатының шуны аңлый торган булса, бит. Һәм хатыныңнан да балаларыңа сеңәчәк шулай бер. Ә бу мәхәббәт ул гомумән шундый караш шундый. Яисә инде менә Гөлназ белән беренче очрашуда, сез бит аның белән теге 4 айлап кына 4 ай тирәсе. Мартның 17-сендә таныштык та. Так, марттан соң нәрсә безнең апрель, май, июнь, июль, август, сентябрьнең 24-ендә никах. 6 ай. Ә менә башта мәхәббәт бар идеме, яисә инде башта ул шулай? Гомердә дә андый теге мәхәббәт дип менә исердем. Мин андый әйберләрне белмим. Нинди исерсең инде ул? Димәк, хөрмәт әйме? Әйе, без аның белән беренче көн очраштык, 17 март бу. Мин килдем аны алырга дип, тукталышта торам, әкрен генә кар ява, җил дә бар. Бер заман чыгып килә, без күрешмәгән бит, интернеттан гына язышкан. Чыгып килә, шәчләре җилферди, тунын нәрсәсен, пәлтәсенме кигән, курткамы белмим. Килә бу. Башыңа каям әйтәм. Беренче сүз башыңа каям әйтәм кире.
Ярар, кіріп отырды, біз ол күні бардық дискотека, мен дискотекада эшлейсем бар иде. Анда эшләдек, һәм мин аны кире алып кайтып куйдым инде. Мен ничектер шунда юлда барганда сөйләшеп барабыз. Хоп, гади, белмим, анда киләчәк турындамы, нәрсә турындамы инде. Мен моннан менә шундый тема булгандыр инде, ниндидер белмим. Мен әйтәм, малай кайтасың соң дип, ничек сорап куйган, алып кайтам ди. Алдады. Менә шул вакытта менә шул ни калган. Ничектер шундый тема турында сөйләшкәнбездер дә инде без инде. Белмим инде. Хәзер хәтерләмим. Менә шунда сораган иде, малай кайтасың соң, алып кайтам ди. Шундан соң инде без ничектер очрашып йөри башладык инде. Интернеттан язышабыз көн сайын, телефоннан. Нигә шулай тиз генә өйләнешергә булдыгыз? Кешеләргә еллар буе йөрергә кирәк. Мин дә шулайрак булыр дип уйлаганмындыр инде, уйлаган идем кебек. Ул укуны тәмамлады, аның монда Казанда уку бит инде һәм интернатура, ул медицина өлкәсендә эшләй, Казан медицина университетын тәмамлады. Һәм уку бетерде, моның интернатура, моның инде сөйләшгән ул үзе Чаллы кызы, Чаллыда. Хәзер бер очрашабыз инде, бер шунда паркта йөрибезме, я бер кая утырабыз, я дуслар белән аралашканда дип җылап нитеп утырам. Нәрсә булды инде тагын, нәрсә булды? Китәм бит инде хәзер, ни? Бу җәй айлары, сентябрьдан бит инде интернатура, Чаллыда булырга тиеш. Китәм бит инде хәзер ничек булайын аннары? Мен әйтәм, ничек булайын? Ярар, бер елың гына бит инде, бер елыңны интернатураңа үтәрсең дә, күрешеп торабыз. Беләм мин сине, мен әйтәм, нәрсә беләм мин сине? Гомер минем өчен иншаллаһ кадәр йөрмәячәксең ди. Сен андый кеше түгел, мин дитте атна сайын анда иншаллаһ кадәр йөрергә ди. Мен әйтәм, нишләтим соң илайсың, нәрсәгә елайсың соң? Бараның бер чыгу юлы ди инде. Әйтәм, нинди? Бармагын күрсәтә бул әйтеп. Шулай итеп, шаярып нитеп, аннары инде үзем дә сизмәстән август айында әтәйнеләр белән танышып, кулын сорадым. Һәм шуннан соң менә сентябрьнең 24-ндә никах укыттык та инде. 1-2 октябрьдә туй гөрләттек. Ул китеп тормады? Юк, китмәде, интернатурага монда калды, Казанда калды инде. Минем әни дә шулай булган бит. Минем әни ул теш технигы укыганнан соң аның да Чаллыга булган юллама. Җәй көне Сабан туенда әти белән танышканнар. Танышканнар да булар җәй көне, бу июнь айында танышканнардыр инде. Июнь, июль, август, сентябрьнең 4-ндә туй. Әни монда калган, Сабар айында калган инде. Ул үзе дә Теләче районы Җәнәй авылыныкы әни. Шунда бер Сабан туйда күрешкәннәр дә инде. Менә Чаллыга китмичә калган. Шуларның барысында искә төшереп, шуларны баштан ул бит кала бит инде, туктале. Әни дә шулай калган. Әни дә сулагай, хатын да сулагай. Әйме, аннары теге баллы телле түгел, әни дә баллы телле түгел, шундый теге, мондый назланып, нитеп теге иркәләнеп түгел, хатындан ди түгел. Мен шулай дип фикерләп, бөтенесе җыелгандыр да инде. Шуннан соң инде мин дә бу адымга барганмындыр, бу язмыштыр инде дип. Без яратабыз татар халкы бит. Язмыш, шундый булган, язмыш бу дип. Әтиң турында әйттең, бүгенге көндә менә әти кеше бит инде ул малайга киңәшләр бирә, терәк булып тора. Менә бүгенге көндә әтиңнең киңәшләре җитмиме? Җитми инде әлбәттә. Ул һәр вакыт шулай булачак. Мин аны әйтәм бит, иң үкенечлесе ул минем туйны күрми калды һәм аныкларын күрмәде менә. Ул шул хәтле балаҗанлы кеше иде инде ул. Мәрхүм урыны җәннәттә булсын. Ул шул өлкәдә дә эшләде бит, 21 ел Сабар районы мәгариф бүлеген җитәкләде. Ул урамнан барганда кичкенә балаларны күрсә, алар яныннан тыныч кына узып китә алмыйдыр инде. Ул туктап, шулар белән зурларча сөйләшеп, кем баласы син дип, аның хәлләрен менә бала белән бала булып сөйләшеп, шулай итеп башларыннан сыйпап үтеп китә торган инде ул һәр вакытта да. Киңәшләр бер кайчан да теге һәр вакыт җитмәячәк. Һәр кешенең дә шулай инде ул. Менә әти исән булса, менә хәзер дигән уйлар һәр даим гел башта яңгырап тора, яңгырап ала. Менә нәрсә дип әйтер икән дип. Ләкин иң мөһиме минем бүгенге көндә инде менә аларның рухлары шат булсын һәм алар безнең өчен кызарып карап тормасыннар дип. Димәк, нәрсәдер эшләр алдыннан теге тагын шул ук җаваплылык хисенә кайтабыз. Хатын балаларына түгел, нәрсә әйтерләр иде икән? Аларның йөзенә кызыллык килмәсен икән. Шушы татар теле буенча да, әйме? Менә мин инде
радиодан да әйтәм, инде аны былай да әйтәм һәр вакытта да. Кемнәрдер бүгенге көндә бик еш ишетергә туры килә. Нәрсәгә инде ул татар теле? Я нишлисең инде ул татар теле белән дип әйтәм. Менә безнең әби бабаларыбыз ничә еллар буе саклап килгәннәр шушы телне. 1552 елда Явыз Иван басып алганнан соң да кашып, посып, күпме басырга тырышсалар да, төрле якларга сибелеп булса да, телне саклап килгәннәр, гореф-гадәтләрне саклап килгәннәр. Һәм тыныч вакытта яшәгәндә шушы гасыр, шушы заман баласы миңа кирәк түгел дип ничек телне әйләндереп әйтергә кирәк? Бу бит синең әби бабаларыңның рухына һәм аларның эшләгән эшенә шушы батырлыкларына төкерү. Менә теге кирәк түгел дип санасалар да, әгәр дә аңлатырга тырышсалар да, менә бүгенге көндә аның белән нишлисең, кая имтихан тапшырасыңмы син, яисән дә эшкә урнашкач сиңа кирәкме ул дип әйтсәләр дә, менә бу әйберне онытмаска кирәк. Үткәнне онытмаска кирәк. Һәр хәлдә хөрмәт белән карарга кирәк. Ярар кирәк түгел дип син санарга, ләкин син хөрмәт ит. Хөрмәт итәсең икән, син аны онытмаска тырышачаксың. Һәм син балаларыңа, чын татар ул кем? Татарча сөйләшкәнме? Юк. Чын татар оныклары татарча сөйләшкән кеше. Менә ул чын татар. Менә мондай тагын бу да зур проблема. Без атарга яратабыз. Менә татар гимназиясе ачылды. Ләкин ул татар гимназиясендә анда татарның ишектән атлап кергәндә элмә тактасы гына бер якта татар. Бөтенләй бер анда татарча юк. Чөнки әти-әниләр шундый. Әти-әниләр үзләренең балалары белән үзләре урысча сөйләшәләр. Мин менә балаларны бакчадан алырга килгәндә яулыктан инде ачуым бер килмәгәе әниләр авыз тутырып русча сөйләшеп йөриләр балалары белән. Татар ул бит белә татарча. Татарча сөйләшә ул. Ләкин нигә русча сөйләшә белмим. Әби бабайлар да русча сөйләшәр. Нигә инде русча сөйләшәсең дигәч, аңламый бит ул. Аңлат, өйрәт, сөйләш, аралаш. Мин дә шулай дип әйтсәм, аннары минекеләр дә бит татарча онытачаклар. Мин өйгә кергәч, өйгә кирдегезме татарча сөйләшегез дип. Кичкенәдән нәрсәдер русча миңа эндәшә башлыйлар иде кичкенә вакытта. Тагы бер эндәшә. Тавыш киләм әйтәм куяндыр. Әнисенә әйтәм, анда я син ишетәсеңме ул? Ниндидер морҗа кергән бугай өйгә. Анда нидер башка чит кеше кергән бугай дип. Шуннан соң үзләре аннары я аңламамышка салышасың. Татарчага күчәләр инде. Тфу, Аллага шөкер, бүген көндә татарча сөйләшәләр, беләләр. Белмәгәнне сорыйлар, кызыксыналар. Белсеннәр татарчаны да, русчаны да, инглизчәне дә белсеннәр. Башка бер-ике телне белсәләр дә бик әйбәт. Ләкин шушы төп 3 телне инде белсәләр бик әйбәт. Шуның өчен тырышырга кирәк. Тырышыксыз булмый инде ул, аны бөтен кеше һәр мәктәпкә генә аударып калдырса. Менә мәктәп өйрәтми. Менә мәктәптә шулай тәр дип. Бик җиңел вариант. Син үзең нәрсә эшләдең соң әле бит? Син үзеңнең нинди көчеңне куйдың? Шушыларны өйрәтер өчен, шушылар булсын өчен. Татарлар темасын дәвам итик. Хәзер бит инде халык санын алу бара, бик мөһим чара ил күләмендәге. Ничә уйлыйсың, менә без бит 2010 елда соңгы тапкыр җанисәп булды. 2002 ел белән 10 елны чагыштырсак, татарлар саны кимүе күзәтелә анда. Бу ел ничек булыр икән? Мин дөресен әйткәндә әйтә алмыйм. Быел да кимер инде ул. Кимүгә тагы бара бит бөтен әйбердә. Ник мәктәпләрдә безнең татар тел дәресләре кимәгәнне җанисәп алганда татарлар артмас инде ул. Алар кимер саныр. Бу бит татарлар юк дигән сүз түгел, бу бит битарафлык. Битарафлык? Шулык битарафлык. Шулык дәүләтнең битарафлыгы дәүләт хезмәте сайты бар. Эшләми ул халык санынан да алып булмый, син керәсең. Мобиль кушымта эшләми. Кызганычка каршы сайтка үтә аласыз дип. Менә шушы гади ничә ел буе әзерләнгән җанисәп 11. Ничә ел буе әзерләнгән, һәм әле була дигәннән соң да ничә тапкыр күчерелгән. Шуны мобиль 21 гасыр мобиль кушымтаны эшләп куя алмый инде син. Бу бит шулык бит тарафлыгы. Сән айда булса булыр, үтсә үтер. Сайтка күчерә. Ну сайтта була инде. Була, ләкин күп кеше, монда сайтта пароль язасы, китәсе, уңайсыз, менә уңайсыз. Халык өчен уңайсыз. Бу җанисәп темасында Башкортстан аерым урын алып тора инде. Аның буенча инде журналистлар да, интернетта да күп укырга туры килде шул Илеш районы буенча да. Ничек уйлыйсың, бу нәрсә бу гомумән? Шулык сәясәт инде, сәясәтнең шулай итеп алып барылуы.
Башкортларның сәясәтеме? Аларга бит инде кирәк. Үзләренең республикасында ничек инде татарлар күбрәк, башкортлар әзрәк итеп кабул итсен. Гаделлек. Менә безнең тапшыруда гаделләнгән дип аталарында гаделлек. Кешеләр ялаган кешеләр дә бар. Минем бабам татар, әти татар, әни татар, мин татар булып язылдым. Язылырга була бит. Язылдым ди, ләкин бит алар рәсми статистикада башкортка әйләнде. Син үзеңнең дөрес булсын. Син языл. Анда тегеләр анда гына халалар үзләренә. Син бит барып йөри алмыйсың, анда ул кагазың белән Мәскәүгә кадәр бара алмыйсың. Менә мин тутырдым, менә мине күз алдымда теркәп куйыгыз дип. Бу сорауны мин бирмичә кала алмыйм. 1 елны әле шуңгатлы күптә вакыт үтмәде инде. Син бәке тишеп ой формасында шунда шумган идең. Шумадым. Төшердем менә. Төшердең генә. Ясадык кына без аны. Шумадым, юк. Моны инде күп кенә кеше тәнкыйтьләде. Монда инде хәзрәтләр дә Юк, хәзрәтләр ашыклык керттеләр. Бернинди дини яктан андый куркыныч әйбер юк дип ашыклык керттеләр. Менә хәзер генә әйтә алмыйм. Миндә эзләсәң бар инде аның шул әйтелгән җаваплары газетада да бастырып чыгардылар аны. Бу бәкедәге ярым ай динне мыскыл итми дигән. Моны нәрсә бу? Бу каян килде бу фикер? Бу каян килде? Безгә килергә тиешләр иде Финляндиядан 2 кеше. Алар финнар, алар татарлар түгел, алар руслар түгел. Һәм алар әйтәләр, нинди сездә бәйрәм икән бүген су кыйна торган. Хашману, бу православнарның шул Хашману бәйрәме. Динендә шушы Хашману бәйрәме бәкегә су керәләр бит инде. Яра булар православ та түгел, булар мөселман да түгел. Менә ничек соң су кыйны, шул көнне су кыйнсаң, теге сихәт аласың икән тәнгә дип әйттеләр дә инде. Ярар, без башта булай гына кисә башлаган идек. Кара тукта, булайрак дип җибәрсәк матурак чыкмыймы соң дип, булайрак кисеп җибәрдек. Аннан соң бу якка булайга кисеп җибәрдек. Һәм бик матур ай рәвеше килеп чыкты. Без бит анда православ динендәге булганнарны көчләп атмадык. Анда яисә белмим, тәре формасында кисеп үзебез кыйынмаган. Менә анда инде талаша башлагач, мин аны сүртеп аттым. Анда комментарийларда китте талаш, китте гауга. Шундай бер башланганнан соң мин әйтәм, сүртеп атыйм да. Аңламадылар. Кемнәр үзен рәнҗеткән дип саный, алар өчен махсус видео яздырып, гафу үтенеп куйдым. Мин әйтәм, бәләсеннән башаяк. Һәм бу теманы мин яптым шунда. Монда бер нинди кешене рәнҗетү, кемнеңдер диненнән көлү, мыскыл итү, бер нинди әйбер юк иде. Кеше бит хәзер мине тәнкыйтьче дип карарлар инде. Элек менә шул безнең әбиләр яшәгән чорда бу яшәү дә булмаган, бу яшәү өчен көрәшү заманнары булган. Шул ук дингә репрессия чорлары, ул боздагы сыерлар янында, кәҗәләр янында намаз укулар. Хәзер андый бер юк. Бездә хәзер нәрсә эшлисең килсә, тотасыңмы син динне, тотмыйсыңмы син, атеистмы син, буддизм белән буддизмдамы син, бер кеше сорамый. Һәм кеше бездә бит проблемалар юк, килеп чыкты элекке белән чагыштырганда. Кеше булмаган җирдән проблема эзли башлый үзе. Интернет киңлекләрендә бигрәк. Шул булмадымы икән инде менә бу? Бәлки ул менә кайбер кеше бит шуннан менә әйтәләр, мин аны аңларга тырыштым, бит. Ярар, 19 көнне инде ул, 19 көн аларның бәйрәм көне бит, Хашману бәйрәмендә. Алар үзләре айырым, без айырым ай формасында инде бәке ясалган. Аны бит башка төрле формада ясарга була дип әйтәләр инде. Ай формасында булса нәрсә булган? Ай бит инде, менә күктә ул ай. Бу бит дингә сылтама белән түгел. Юк, әлбәттә юк. Бу бары тик форма гына. Аңламадылар. Аңларга мөмкин төрлечә. Менә мин бер шигырь юллары китерәм сиңа. Мәдәрис Әгъләмовныкы. Мин яратам Казан урамнарын, айлы төндә урап кайтырга. Күпме генә биек үсәләр дә, ширкәүдән дә өстә ай тора. Моны теләгән кеше бәйләнер, сәбәп эзләгән кеше моны бер төрле аңлый. Сәбәп эзләмәгән кеше икенче төрле аңлый. Моны берничә төрле аңларга мөмкин бу сүзләрне, бу ниләр. Менә
Кеше бит нәрсәндер күрә дә улай бит. Һәм ташланырга тора менә. Тукта, син уйла. Бәлки алай түгелдер. Бәлки аның башка сәбәпләре бардыр. Бәлки ул аның белән икенче төрле нәрсә әйтергә теләгәндер. Кызганычка каршы, бездә менә яраталар тиеш дигән сүзне әйтергә. Ул менә булай булырга тиеш. Ул менә тегеләй булырга тиеш дип. Бер кеше дә тиеш түгел. Бар тик бар нәрсәндер тәкъдим итү генә. Тәкъдим итәргә мөмкин кешегә менә шулай яшәргә. Тәкъдим итәргә мөмкин шулай дип әйтергә дип. Безнең тапшыруда шундый бер матур традиция бар. Килгән кеше кунак киләсе кунакка сорау биреп калдыра. Һәм минем кызыгы шунда, син бит безнең киләсе кунакны кем буласын белмисең. Үзебез дә белмибез. Син сорауны бирәсең, ләкин менә сиңа хәтлек бездә булды Лилия Кадырова, шулай ук Татар радиосында эшләп киткән. Хәзер Китап радиосында продюсер булып эшли торган. Ул менә мондай бик кызык бер фәлсәфи сорау бирде. Синең бары тик бер генә хыялың булса, һәм әлеге хыял менә 100% гарантия белән чынга аша торган булса, син нинди теләк теләр идең? Бу үзең өчен түгел, ә барлык кешелек өчен, глобаль масштабтагы теләк диде. Мин теләр идем. Менә әйтәләр бит бәхет дип, бәхет төшенчәсе. Бар кеше дә үзләрен бәхетле итеп тойсыннар иде. Монда бөтенләй бер дә керә үз иченә. Бәхетле итеп тоясың икән, сиңа кирәк түгел, син җитми дип уйламыйсың. Син балайда бәхетле шулай бит. Кеше бит нәрсәдер җитмәгәнгә күрә үзен бәхетсез итеп тоя. Мәсәлән, ул ялгыша. Менә ул мин бәхетсез, менә минем шул юк инде дип. Бәхетле итеп тойса уларны, һәрбер кеше дә бәхетле итеп тойса, сугышларда булмас иде, талашларда булмас иде. Рәхәтләнеп иркенләп яшәр. Мин шуңа аптырыйм менә. Син күз алдына китер, әгәр дә без космоска оча башладык ди, һәм барабыз нинди дә булса бер планетага. Бер планета, анда килеп җитәбез, анда ниндидер шундагы яшәүчеләр, алар бөтенсе бер төрле яшәүчеләр, ләкин шунда яшәүчеләр бүлгәләнеп беткән. Кызык, шунда бер әйбердә бер урында яшәр, ләкин бүлгәләнеп беткән. Һәм бер-берсе белән сугышып яталар. Нисәгә сугышырга инде уйлыйсың бу инде? Артыңа борылып кара. Һәм безгә очып килүчеләр шуңа аптырарлар иде. Бара җир шары бөтенесенә теге сулары бар, ашарга бөтен әйбер бар, байлыклары бар. Ничәп соң булар бүлгәләп бетергәннәр бөтен әйберне. Ничәп дустана яшәмиләр соң булар. Ничәп булар сугышып яшиләр соң дип аптырарлар иде. Һәм киләсе кунакка үземнән сораумы? Минем мондый фәлсәфи сораулар бирмәм инде мин. Нәрсә, менә мондый сорау бирми алайса. Әгәр дә ул үзенең яшьлегенә, яшь кеше килергә мөмкин бит әлеме? Ярар. Балачагына була инде кичә. Әгәр дә ул 10 ел элек, мәсәлән, яисә балачагына әйләнеп кайтырга мөмкинлеге булса, нинди хатасын төзәтер иде? Бар тик берне. Бар тик берне. Бер генә ярый дидең бит. Монда инде миннән тора. Әйе. Әйдә бер булсын инде аны санап кит. Ярый 2 булсын ничә, мин умартмый. 5 булсын. Әгәр дә ул кызып китә икән, әгәр дә хаталары күп булган икән, 5-не төзәтерлек, әгәр дә менә 5 хатасын төзәтерлек. Бу инде бик хаталы яшәгән. Кем белгән? Кем өчендер бит ул зур хата дип тоелырга мөмкин, ниндидер бер бәләкәй генә гамәлдә. Бәлки ул кемдер үпкәләткәндер берәр сүз әйтеп, бәлки ул әйткәндер син жүләр дип. Һәм шуның өчен бәлки аның күңелендә калгандыр тынычлыгы юктыр күңелендә, һәм әрнидер бәлки күңеле. Әңгәмәбез ахырында блиц сораштыру. Элек эшли алган нәрсәне хәзер бер кайчанда кабатламас идең. Элек эшли алган һәр кабатламас идем. Днепр мотоциклының люлькасын салдырып, борылышка 100 белән ятып кирмәс идем. Үзеңдә иң яратмаган сыйфат. Ялкаулык дип әйтик. Силиконмы, әллә табигый матурлык? Табигый, әлбәттә. Зөлфәт Зиннуров 10 елдан нәрсә булачак? Бәхетле әти һәм ир. Алла бирсә. Үлемнән куркасыңмы? Юк. Мин куркам, үземнең гаиләм өчен, әгәр дә мин булмасам.
Алар үшін қорқам. Аларға аннары тірек болмай, аларға кеңеш беруші болмай, аларға ярдәм итүче болмай шақ деп. Өзім yok. Яшәү өчен энергияны кайдан аласың? Гаиләмнән. Интернетсыз ничә сәгать тора аласың? Біз мұны 2 сағат түсіреміз ме? Мына қолға телефон алмадық, 2 сағат узған демек. Бұлай ғадатта енді әр уақыт телефон қолда бетін, әр уақытта да. Йоқлағанда ғана енді қоясың. Бұлай білмеймін, мақсус алай деп тоқтайлы, мен интернетсіз отырайым әлі деп. Жоқ, орманға шығып кеткенде телефонға қарағанда жоқ. Табиғатқа шығып кеткен, сен ұмтыласың, табиғатта ересің. Анда керек те ол тұтмайды енді, шул мотор фотографиялар үшін генә болса да шығарасың енді. Анда интернетта отыру теләге жоқ. Балықта, орманда. Авылмы, шәһәрме? Авыл. Ни өчен? Мен шуңа күрә шәһәрдә яшәмим дә, мен үзем авылда туып үстем. Гәрчә әни яратмаса да, саба авыл түгел ул дип. Ничәптер белмим, ул район үзәге инде. Авыл дип яшәп, ләкин балачак безнең Бигәнәй дигән авылда узды, Җәнәй дигән авылда узды, инде бу әтинең авылы, әнинең авылы. Һәм монда килгәннән соң да нигәдер ул вакытта фатир алырлык акчам бар иде. Бер бүлмәле, бәләкирәк кенә фатир алырга буладыр, ләкин мин барыбер җир алып, нигез салып, үй күтәреп, менә шул якны сайладым. Һәм соңгы сорау, сексмы, яисә тәмләп ашаумы? От сорау. Икенчесеннән соң беренчесе. Димәк, икесен дә сайладык, әйме? Һәм инде менә безне караган, тапшыруны караган, тамашачы дисәң инде, бу теге тамашачы да түгел, караучыларга теләк. Бигрәк тә яшьләргә теләк. Җанисәп вакытында татарлыкны саклау турында бәлки теләкләр. Әйе, без инде ул теләкләрне әйттек, фикерне аңлаганнардыр дип шахып каласы килә. Тамашачыларга рәхмәт. Әгәр дә шушы вакытка кадәр карап бетерә алганнар икән, сүндереп куймаганнар икән, сезнең барыгызга да сәлам. Рәхмәт. Һәм менә теләк турында сорадың бит, Лилия Кадырова калдырган сорау, барыбызга да бәхетле булып тоярга ясын үзебезне. Бәхетле итеп тоеп, шушы тормыштан ям табып, тәмен тоеп яшәргә ясын. Гомер бер генә бирелә, шуны онытмагыз.